Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән гаилә мөнәсәбәтләре турында сөйләшеп китәбез. Искә төшерик, нәрсә ул кеше төркем? Сез нинди кеше төркемнәргә керәсез? Төркемнең башка әгъзалары белән сиңа нәрсә берләштерә? Син конфликтларны хәл итүнең нинди ысулларын беләсең? Гаилә, семья русча 7 мин кебек ишетелә. Чыннан да, син 1 мин, әти-әниең тагын 2 мин, әти-әниеңнән әти-әниләре тагын 4 мин. Бөтенесе бергә 7 булып чыга. Фәнни аңлатма булмаса да, кызык бит әйме? Сүзләрнең килеп чыгышын аңлатучы сүзлекләрдә гаилә, семья сүзенең тамырын орлык, семя белән бәйлиләр. Ягъни ул нәселнең дәвам итүен, балалар туын һәм тәрбияләүен аңлата. Бу сүз барлыкка килгән заманнарда гаиләдәге уртача балаларның санын 7 булуын аңлатуы да мөмкин. Кайвакыт гаиләне һәм нәселне латинча фамилия сүзе белән дә аңлаталар. Ул гаилә әгъзаларының гомуми исеме дигәнен белдерә. Гаилә кеше төркем булып тора. Ләкин бу төркем бик үзенчәлекле. Алар туганнарны, ягъни уртак ата-бабалар нәселен дәвам итүчеләрнең бер тармагын берләштерә. Закон буенча Россия Федерациясының гаилә кодексы буенча ир һәм хатынның никахка нигезләнгән үз ихтыярлары белән төзелгән союзларын гаилә дип таныйлар. Законның гаиләне ничек һәм ни өчен саклавы турында син җәмгыять белемен киләсе елларда өйрәнгәндә белерсең. Хәзер исә гаиләләрнең һәм гаиләдәге мөнәсәбәтләрнең нинди булуы турында сөйләшербез. Вакытлар узу белән гаилә составы анда кабул ителгән мөнәсәбәтләрнең формалары һәм төрләре үзгәреш кичергән, әмма гаилә нигезләре мәхәббәт, кайгыртучанлык, ихтирам һәм түземлек шул килеш калган. Нәкъ менә якыннарның турында кайгырту гаиләне ныгыта, аның агъзаларында җылылык хисе тудыра. Әле чагыштырмыйча күптән түгел, 100-200 еллар элек ир белән хатын һәм аның балаларыннан тыш, ирнең яки хатынның әти-әнисе, гаиләсез кыз һәм ир туганнарның зур бер гаилә булып яшәве һич тә гаҗәп булмаган. Гаилә зуррак булган саен, йорт хуҗалыгын алып бару җиңелрәк булган. Гаилә бердәмлеге һәркемдә иртәгәсе көн өчен ышаныч тудырган. Бүген илебезнең күп кенә төбәкләрендә шулай ук зур гаиләләр бар. Аларны 3 буынлы дип тә атыйлар: балалар, әти-әниләр һәм аларның әти-әниләре. Бүген кайын-сеңел яки балдыз, кайнага, кайыны һәм бажай дигән сүзләрне күпләр аңлап та битерми. Алар бит шундый ук гаилә әгъзалары, синең туганнарың. Тормыш шартлары үзгәрү белән 2 буынлы яки гади гаиләләр өстенлек ала башлады. Мондый гаилә үзенең әти-әнисе гаиләсеннән аерым яши, мөстәкыйль хуҗалык алып бара, шулай да башка туганнары белән җылы, ихлас мөнәсәбәтләрен үзми. Балалар саны буенча галимнәр гаиләне баласыз, 1 балалы, аз балалы һәм күп балалы дип аерып йөртәләр. Туганнар составы буенча гаиләләр тулы һәм тулы булмаганга бүленә. Тулы булмаган гаиләдә баланы әти-әнинең берсе генә тәрбияли. Гаилә мөнәсәбәтләре турында сөйләшеп китсәк, шуны истә тотырга кирәк. Гаилә үзләренең традицияларына, тормыш тәҗрибәсенә, аның әгъзаларының тәрбиялелегенә бәйле була. Шулай да гаилә мөнәсәбәтләрен берничә төргә бүлеп карарга мөмкин. Хезмәттәшлек, опека, катнашмаучанлык, үз таләпләреңне көчләп тагу, диктат. Хәзер буыннар арасындагы конфликт турында сөйләшеп китик. Киләсе мәгълүмат турында төптәнрәк уйла әле. Буын дип якынча бер үк вакытта билгеле бер чорда туган һәм бер төрле социаль, мәдәни һәм башка шартларда формалашкан кешеләр төркемен атыйлар. Бер буын вәкилләренең икенче төрле яшьтәшләре дип атарга мөмкин. 100 ел эчендә 3-4 буын алмашына. Гаилә гадәттә бер юлы берничә буын вәкилләре керә. Бу алар арасындагы аерымлыклар белән үрелеп бара. Аерымлыклар булган җирдә каршылыклар һәм хәтта конфликтлар да булырга мөмкин. Мондый каршылыкларны берсе аталар һәм бабалар проблемасы дип атала. Әле Аристофан безнең эрага кадәр 445-385 еллар тирәсендә яшәгән борынгы грек шагыйре һәм комедиографы үзенең Болытлар комедиясында төпле акыллы һәм яхшы теләкле ата белән аның җиңел акыллы, озын чәчле улы арасында конфликтны сурәтли. Чәч озынлыгы турындагы бәхәсләр Ирак заманнарда да актуаль булган. Юк бар нәрсә кебек тоеламы? Гаиләдә конфликтлар нәкъ менә юк бар нәрсәдән килеп чыга. Яшьләрне үзләреннән алдагы буын әти-әниләрендәге күп нәрсәне канәгатьләндермәве һәркемгә билгеле. Ләкин бу һәр яңа буын эшчәнлеген мәгънәсе гаилә тормышында урнашкан тәртипкә каршы фитнә күтәрүдән тора дигән сүз түгел. Гаиләдә уңай мөнәсәбәтләр урнаштыру четерекле һәм җаваплы эш.
Якыннарыңа мәхәббәт белән карарга, аларның уңай һәм тискәре якларын кабул итә белергә өйрәнергә кирәк. Яшәгән йортның ямьле һәм уңайлы булуы, сине аңлаучы туганнарың булу җылы гаилә мөнәсәбәтләре урнашуга ярдәм итә. Конфликтларны ничек булдырмый калырга? Гаиләдә ничек җылы атмосфера тудырырга? Ир белән хатын балалар, өлкән әти-әниләр көн саен уртак тырышлыклар белән әлеге мөнәсәбәтләр өстендә эшлиләр. Кайвакыт уртак фикергә килү катлаулы тормыш хәлләреннән чыгуын бердән-бер ысулы булып тора. Ә хәзер гаилә традицияләре турында сөйләшеп киттек. Балалар, сезнең гаиләгездә традициялар бармы? Нинди? Гаилә өчен уртак истәлекләр, традициялар булу мөһим. Алар бердәмлеккә, дусларча мөнәсәбәтләр булдыруга ярдәм итә. Бу бөтен гаилә белән җыелып табигатькә ял итү яисә чираттагы ялны бергәләп уздыру. Мондый традицияларның кирәклеге әти-әниләре һәм аларның өлкән балалары төрле районнарда яисә шәһәрләрдә яшәгән вакытта килеп чыга. Уртак бәйрәмнәр һәм туган көннәр күтәренке рухта уза. Гаилә агзалары бәйрәм буласы бинаны бизәп, бер-берсен котлау өчен бергә җыела. Бүләк бирү, мөнәсәбәтләрне җайга салу, гафу үтенү яисә гафу итү өчен менә дигән сәбәп. Бәйрәмнең күңеле ыгы-зыгысында үпкәлүчеләр һәм аңлашылмаучанлык онытыла. Әти-әниләр һәм өлкән балалар бергә яши икән, уртак кичке аш көндәлек традициягә әйләнергә мөмкин. Шәй өстәле артында салмак кына әңгәмә корулар, киләчәк планнар турында фикер алышулар, мондый очракларда гаилә мөнәсәбәтләренең үсеше, гомуми традициялар ата-аналар, балалар һәм оныклар арасында дуслык элемтәләре булдыруга ярдәм итә. Бәхетле гаиләләр тәҗрибәсе шуны күрсәтә. Кайвакыт ягымлы сүз, юк кына бүләк, уртак эшләрдә җиңелчә генә катнашу һәм якыннарның тугрыгында кайгырту, каршылыкларны йомшартырга, гаилә шартларын яхшыртырга сәләтле. Үсеп җиткәч, син әти-әнинең терәге һәм таянычы булырсың. Инде үзе турында кайгырта алмый башлаган кешеләргә карата аерым игътибар таләп ителә. Гаиләнең өлкән кешеләренең башкалардан яшәгән еллар саны белән генә аерылып тормый. Аларның күбесе тормыш тәҗрибәсе һәм зирәклеге туплаган. Кемдер хезмәт итүен дәвам итә, ә кемдер үзенең бар вакытын балаларына һәм оныкларына бирә. Алар күпне күргән, күпне кичергән һәм күп беләләр. Нәкъ менә шуңа күрә дә алар фикеренә колак салырга кирәк. Өлкәннәрне карап тәрбияләп тору, аларга игътибарны бирү, бурычыңны кайтару. Менә шундый халык зирәклеге буыннан буынга тапшырыла. Яхшы балалар, бәхетле картлык. Бу турыда уйлап кара. Картларга матди ярдәмгә караганда якыннарыңның игътибары күбрәк кирәк. Балалар, бүген без сезнең белән гаилә мөнәсәбәтләре турында сөйләшеп алдык. Дәресебезнең теория өлеше тамам. Практика өлешендә көтеп каламын.